Евровизион хайрия марафоныбызны төгәлләп, хәзер инде без студияга килгән кунакларыбызны кабат сәламлибез. Безнең студияда кунакта Татарстанның халык артисты, Татар җыры фестивале лауреаты, ТМТV телеканалының лауреаты һәм безнең яраткан, миллионлаган тамашачының яраткан җырчысы Хания Фәрхи үзенең оныгы Әминә белән. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Беренчедән рәхмәт бик зур әлеге марафонны вакыт табып, безнең яңа килгәнегез өчен марафонга вакыт табып. Ничек хәлләрегез? Исәннәрмесез? Хәлләребез әйбәт. Беренчедән мондый изге эшкә вакыт таба алмасак, ул бик зур гынах булыр иде дип уйлыйм. Әлбәттә, инде һәр вакыттагыча хәзер язгы вакытлар, гөрләп яңа җырлар әзерләнәбез, авылларда бакчалар утыртабыз, Әминәбез конкурсларда катнаша, һаман җыгырып йөри. Шуңа барысы да бүгенгесе көнгә әле шатлыклы мәшәкатьләр. Һәм менә шушы шатлыклы мәшәкатьләр янына сезнең дә шушындый изге эшләрегезне без белеп, ишетеп, чакыруыгыз өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Рәхәтләнеп килдек әле, кызым. Рәхмәт, Хания апа, менә инде сезгә беренче сорау. Сез кызларыгызны тапканда инде популяр идегез. Кызларыгызны кияүгә озатканда популяр идегез. Менә бүген сез дәвани һәм сез әле дә, Аллага шөкер, биеклектә. Хания апа, менә әлеге популярлык арытмадымы? Һәр вакыт биеклектә, һәр вакыт кеше күзе алдында булу үзенә күрә бер дәрес инде ул сынау. Ну, беренчедән таяк ике башлы була диләр бит инде. Ул арыдым шушы популярлыктан дисәм бик зур гынах булар иде. Ул һәр кемдә була торган үз эшендә арып киткән мизгилләр була инде, аның вакытлары була. Тик шулай да менә шушы популярлыкның рәхәтендә мин моны инде теге ниндидер хафаланып, мактанып әйтеп утыруым булмасын, аны һәр кем белә. Артист мол, язучы мол, яисә башка җитәкчеме ниндидер. Шушы булган популярлыгың, алган ниндидер дәрәҗәң сиңа ишекләрне ачып тора. Мин аны әйткәнем бар инде. Шуңа шуның тәмен, ямын, рәхәтен белеп кенә кыйнып кына яшәргә хәзер миңа. Шуңа күрә Ходай Тәгаләмә рәхмәтлемен генә дип әйтәм. Аллага шөкер. Һәм менә хатын кызларга барыбер биеклектә калучы, миңа калса ир-атка караганда катлаулырак. Менә хатын кызның биеклектә калуы өчен нинди сыйфатлар өстенлек итәргә тиеш бездә? Икеләтә катлаулы хатын кызга чыннан да бу тормышта ниндидер, лидер булып барырга туры килде миңа. Ничә еллар бәйрәм ансамблен җитәкләп, аның сәнгать җитәкчесе дә, директоры буларак та һәм башка яклардан да, режиссеры да, сценаристы да миңа үземә алып барырга туры килде, Аллага шөкер. Менә хатын кызга ир-атларыбызның һәр өчен ачуланмагыз. Сездән дә безгә каякыттан ныграк, акыллырак булырга туры килә. Бары сәбәп шунда гынадыр. Һәм әлбәттә инде үз-үзеңне тәрбияләргә кирәк, карарга кирәк. Һәр вакытта күзләрең елмайып торырга тиеш. Инде сәхнә шундый урын, качагында сәхнә кырыенда мин менә шушындый тормышның төрле чакларын күрергә туры килде. Тамашачыларыбыз беләләр. Күздән кайнар яшьләр тамганда менә шулай итеп кенә сөртәсең дә авызыңны ярып килеп чыгасың. Андый чаклар да була. Шуңа монда аерым ниндидер көч кирәк. Сыгылып төшмәскә кирәк. Һәм әлбәттә тормышны, яныңдагы гаиләңне, туганнарыңны һәм минем яктан инде җырчы кеше буларак тамашачыңны бик нык ихлас күңелдән яратырга кирәк. Хания апа, менә сез бит әле җырчы гына түгел, сез әни, сез дәвани. Ничек уйлыйсыз, әни булган Хания һәм дәвани булган Хания арасында аерма бармы икән? Һәм гомумән вакыт һәм әлеге вакыт дәвамында булган сынаулар сезнең дөньяга карашыгызны үзгәрттеме? Беренчедән аерма нәрсәдә җир белән күк арасы дип әйтер идем. Мин балаларымны үстергәндә һаман юлда булдым, гастрольләрдә булдым. Алиям минем күпчелек Мәскәүдә булды бит инде. Аннары җай туры килгән сайын Башкортстанга әти-әниемә кайтарып куя идем. Шуннан соң гастрольдән кайтам да тизрәк чабам Алиям янына, Мәскәүгәме, Башкортстангамы, яисә Казангамы, танышларыма да калдырып киткән чакларым булды. Аннары үзем белән йөртә идем. Менә аннары инде Алсуыма 7 ай иде, без Габдулхай белән гастрольләргә чыгып киттек. Ул да нәрсәләр уйлагандыр, югыйсә шундый
жетекші жігіт еді, күшлі еді деп әйтуім енді ол вақытта әлі мен үйленген шағында. Ол көресің менің сәхнәні, жерні сағынуымны шошы ұлы үйрегі білен аңлауы болдым екен. Біз міне біргелешіп шығып кетті гастрольға, ол меңа үйір ат башы білен еріп шығып кетті. Хам әлбәтті аннары ұзақта өтмәді, ол жетекли башлады ансамблі бізді, аңа бегі рахмет. Әйінді онықларым, біріншіден мен балаларыны, міне алар шулай тұры келе бетінде интервьюлар берерге де, аларға да бізге әне бір қошында қырыс қораш білен де қарамады, бір қошында ауыр сөз айтмады деп әйтелер, һәм бұл шыннан да шулай. Әлбәтті, мен өзім тілеген, ана боларақ, балаларымның неше көрерге тілеген, алар менің қорашымны тұйып яшадылар. Һәм аларға қиын болса, мен шында оқ еңімні қоярға әзір екенмін бөліп яшадылар. Әйінді онықларыма келгенде алар мен елкемді да отырып берейлер. Дәвәнейім дейіп бірген оғарап қоялар, аларының тілеклеріне ашығып, ашқынып дұрам тезерек өтерге. Шынки сағынам, бек мұқиратам. Алары енді баламның баласы, балдан татлы деген сөз. Міне, ол шын иқылас. Дәвәней болған кішілерген аңлайлар, анса шылай. Siz bir tane 50'de aktif rəvişdə gastrollərdə. Mən onıqlarını көрürgə vaqt qalama. Qala, Allah'a şükür, qoyqaşda indi мен tezirək alар yanına aşqınam, alar üzləri kiləbiz deyib duralar. Kişkinə biz Yasminəgə bitində 2 yaş yarım, Əminə bizgə şulay 8 dolub, 8 yaş yarım olub bitib bara. İndi mənə Əminə bugün ələ uyalı bırakmına otura, amma o bir qoyu, neçə yaşdan indi büyüy başladı. Ol motorluq dünyası bitindi. Birgə, çünki fizik ham başta baş uylarga kerak. Baş aşağı ayaqqa düşərək deyiş bitindi. Şuşularını salıb, yörəklərini, sabıylarını tərbiyələkləri üçün minalar aşırıq dekim rəhmətləmin. Bik dilep yürüy Əminə bizдің. Siz Əminə шығış yasağında kullanasınız mı? Biknaq. Bırçılıb durasınız mı? Biknaq bırçılam, çünki birinciden sabıylara hazırgı Bizim zamanda da şulay bulğandır indi. Bizning o'zimiz şeydik, 6 şaqırım joy yürüb oqudıq bitindi. Allar mene ertangi 6dan turib balaqayım. Kechki 11lar 12larga qadar kun bo'yi yugura, sabay yugura, yaratib yugura. Mening tege nechikdir kapriznичать etib kuchsizlanganin ko'rganimda yo'q deyarlikmi qiz? Yo'q, meni bir daqiqasi turmayman degan qiz. Aytamina. Балалар темасы көтәрелгәч, şimdi hani yaparsın сұрау берәс килә. Сезнең кызларыгыз сезнең эздән китмәделәр, име? Гәрчә Алия бик матур җырласа да, име балан дигән җырын сезнең белән дуэт җырлап залларны елатканыгызны без яхшы беләбез. Монда сезнең йогынтыгыз булдымы икән? Аларның иҗат юлын сайламавында. Минем түгел. Монда инде әлбәттә Габдулхайның йогынтысы. Ул күрә, без менә икәүләшеп кенә түгел, менә инде Алия бездә бит инде эшләде, ул минем белән йөрүде гастрольләрдә. Нинди авыр, кыен икәнлеген. Аннары мин уйлыйм, иҗат юлы җырчыгына түгел, кем булуына карамастан, теге кимгәдер ияреп йөрүче генә булып бара икән, ул чынлап үзен күрсәтә алмый. Кирәге дә юк. Монда ул кем белә, бәлки Алия, мин Алсуны әйтәлмим, Алсу үзенчә ул музыкаль училищеда мәктәптә дә укыды, аның үзенчә бар һәр кемнең үз баласы үзенә бит инде затлыгы, матурлыгы, зыялылыгы бар аның, Алсуны кушылай юк. Ну, Габдулхай әйтте, мин Гитискада китәсем килгән иде Мәскәүгә, Алияны бик нык шундый теләкләрем зур булды. Габдулхайның менә шушылай инде минем өчен җанып киеп йөрүе, безнең өчен ансамблебез өчен бит инде ул әти булды ансамбль өчен. Шәшен агартмыйм әле дидем. Алия да инде артык нык ыргылып тормады. Менә шул финанслар университетына кереп, икесе дә Алсуда бит инде. Акча саныйлар, мин җырлыйм. Sanasınlar. Peki evet, akşam sanatçı bulunlar. Sanasınlar. Əminə, necə qoyuyorsunuz? Əminənin səhnədə kiləşəgi var mı ikən? Mən siz anı səhnəyə şimdi bəzirliysizmi? Hələ bu şığırlənirlər, hələ balaşaq dərtdən energiyaсын qayda bulsa qoyur işinmi? Mənə, nindidər qarşılıqlı uylar mənim özümdə. Birinci yaqdan qarağanda ol tegi balаңны тишең тырнагың белән тырышып, ябышып, иттеп, төртеп сәхнәләргә, нинди дә шул иҗат юлына этәрү
бәлки кайбер бала өчен кирәктер. Ә мин ул якка караганда менә бүген шушылай әле балам минем йолдыз булсын, яисә Әминәм баламның баласы дип, андай әйбергә ниндидер миндә каршылыклык хисләр бар. Әминә, менә Дәваның матур итеп сөйләдеме? Хәзер менә синең фикереңдә беләсе киләсең, киләчәктә кем буласыңны инде уйлап йөрисеңдер, хыялларда син үзеңне кем итеп күз алдына китерәсең? Биюче буласың киләме? Зур сәхнәләрдә. Ә син Әминә Дәвати белән Дәванигызга еш кунакка барасыңмы? Өйдә булганда дигән кызым. Өйдә булсалар. Менә хәзер Әминә бәләкәй сеңлеңдә тотты инде, өйдә эш артымы сиңа? Синән карарга ярдәм итәсең, булышасың? Син яратасыңмы соң? Гадәттә бит апалар көнләшебрәк куя сеңләрдән. Яратасың. Карарга булышасың. Син киләчәктә биргә йөрәтәчәксең соң? Бик дәртле бик Язминә бездә шулай апасы кебек. Геннар үзенекен итә торгандыр. Яңадан сезнең балачакка әйләнеп кайтсак, үскән вакытыгызны искә алдыгыз. Сез бит әле Аллага шөкер яраткан әни, яраткан хатын, яраткан Дәвани генә түгел, яраткан балада. Әлегәчә сезнең әниегез исән сау, Аллага шөкер. Менә әниегездән алган иң яхшы киңәшне сизгә төшерә аласызмы бүген? Киңәш кенә түгел, әнинең сабырлыгы. Менә иң кискен, иң авыр, иң фаҗигале чакларда әни сабыр булып кала белде безнең, әле дә ул шулай. Без инде бу әйберләр күп сөйләнелсә дә әйтәм, менә фаҗигале рәвештә 3-1 туганыбызны югалтык бит. Без егылып төштек, сыгылып төштек. Безгә врачлар чакыртып бетерделәр. Әни без һәрберсен 5 тәүлек көтәргә туры килде. Күммичә, чөнки еракта Себердә Салаватны без аны көттек кайтканын. Менә шушы 5 тәүлек буена бит саклап утырырга кирәк баланың гәүдәсе өчендә. Менә бу минем өчен гомерлек. Нинди генә авыр хәл булмасын, әнием күз алдыма килеп баса да, Хания туктале, син исән. Менә шушы авыр мизгел үтә ул, алга атларга кирәк. Тезләнгән чагымда да торып басып, менә шушы әнинең күз карашы, сабырлыгы, көчлелеге мине һәр вакыт әйдәп бара. Ә инде калганы әнинең бер кошында теге 6 бала әйткән бар бит, 6 бала өстенә яңадан 5 бала, әтинең, абыйсының балалары. Ниндидер аның вакыты да булмагандар, кыланып, шытлыкланып, менә шулай кыланып йөрүләренә сабыр гына, елмайып гына, әмма әйтсә әйтеп куя, матур итеп. Шуңа теге русча әйтәләр бит әле, мудрая женщина. Минем әнием шундай ул, һәрбер баланың үз әнисенә шулайдыр инде ул карашы. Ә менә минем айрыуча әнием менә шундый. Рәхмәт. Әниләр турында сез башлаганбыз икән, әйдәгез хөрмәтле тамашачылар, әлеге мизгелләрдә нәкъ әниләргә багышланган социаль ролик карап үттек. Һәм аны караган арада сез дә әниләрегезгә шалтыратырга онытмагыз. Ваша еда всегда самая вкусная. Без исключений. Вы переживаете, когда мы лучшие, и когда лучшие не мы. Вы нас выручаете в трудную минуту. Или просто радуете, а мы выручаем вас. Иногда вы ближе всей стране или какому-нибудь другому ребенку. Для вас нет чужих детей. И даже если мы теряемся, вы нас все равно находите. Хотя нас это никак не оправдывает. Мы для вас всегда дети. Вы всегда на нашей стороне.
даже когда нам кажется наоборот. Вы все всегда понимаете, но или очень стараетесь понять. Вы с нами говорите и до, и после. Вы храните то, что мы думали неважно. Вы вторгаетесь в нашу личную жизнь, и у нас возникают проблемы. Вы перестаете это делать, и снова проблемы. Вы всегда точно знаете, что для нас хорошо. И даже в нашей квартире вы чувствуете себя хозяйкой. Мы на вас так похожи, даже если отличаемся внешне. Случается, что вы в чем-то в семье не первые. Но только не в том, что для всех важно. Вам гораздо больнее, когда нам больно. И папа может быть рядом, но вы всегда чуть ближе. И ничего не ждете взамен. Ну, если только самую малость. Мамы просто ждут нас. Кабаттан студияга әйләнеп кайттык һәм исегезгә төшерәм. Бүген безнең студияда миллионлаган татар тамашачысының яраткан җырчысы Хания Фәрхи үзенең оныгы Әминә белән. Әминә, менә мин ишетеп беләм, сез мондай хәйрия марафоннарын телевизорлардан гына карап калмыйсыз, ә үзегез дә гаиләгез белән катнашасыз. Шулаймы? Мин дөрес ишеттемме? Әйе. Ул менә безгә дә мин үземнең шушы әйттегез бит инде рәхмәт мактаганыгыз өчен әлбәттә популярлыгымны тоя башлагандан башлап дип әйтергә кирәк. Бик күп сорап киләләр. Төрле кеше, төрле яктан. Мин әлбәттә бөтенесенә дә ярдәм итеп булмый. Әмма күңелемнән, кулымнан килгәнчә ярдәм итәргә тырышам. Шушы тормышта ярдәмгә мохтаҗ балалармы ул, олылармы ул, авырулармы, игътибарсыз булмасак иде. Күңелләребездәге шифалы, мәрхәмәтле мизгелләребезне уята алсак иде һәр вакытта дип әйтәсем килә. Инде менә шуңа күрә минәнең әти-әнисенә мин бик зур рәхмәтлемен. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез дә бүгенге марафоныбызга битараф калмасагыз иде, чөнки әлеге изге эшне эшләү бездән артык зур корбаннар сорамый, бары тик 34 номерына үзегез теләгән сумманы күрсәтеп, SMS юлларга кирәк. SMS-на БФ НАС сүзе белән башлауыгызны сорыйбыз. Бүгенге көнгә SMS-лардан кергән барлык акчаларны да без НАС балалар фондына күчерәчәкбез. Хания апа, рәхмәт бик зур әлеге марафонны безнең белән үткәрүегез өчен, әлеге марафонга нокта куюыгыз өчен. Беләбез инде Әминәнең бик теләп хәзер эшеннән генә шигырын кабатлап утырганын. Әйдәгез, Әминәне ялыктырмыйча шигырьгә күчик. Әминә, рәхимет. Әйти, авырчыклар булса әйти кирәк. Таянырга, көчле инергә. Әйти булса янда, күрекмешчә, елмаерга була, көләргә. Рәхмәт бик зур. Менә Әминәгә безнең спонсорыбыз Татарстан китап нәшриятыннан менә шундый
бүләк тапшырасыбыз килә. Хәния апа гастрольләрдән кайткач, кызыгызга кунакка баргач, рәхәтләнеп, әлеге китапларны бергәләп укырсыз дип ышанып калабыз. Бик зур рәхмәт. Бүгенге марафоныбызны Әминәнең бик матур шигыре белән тәмамлыйсыбыз килә. Хөрмәтле тамашачылар, бик зур рәхмәт әлеге көнне безнең белән үткәрүегез өчен, әлеге изге эштә бергә булуыгыз өчен. Әминә, сүз сиңа. Әни, йөккә татлы булсын эшенә ни кирәк? Җил, яңгырдан саклар эшенә ни кирәк? Усаллардан яклар эшенә ни кирәк? Ашлар тәмле булсын эшенә ни кирәк? Дөнья янды булсын эшенә ни кирәк? Әфәрин. Бик зур рәхмәт безнең бүгенге кунакларыбызга. Җәйләрегез күңелле үтсен, гаиләләрегез гөрләп торсын, оныкларыгыз сәламәт булсын, балаларыгыз сәламәт булсын. Һәм балаларыгыз сезгә бары тик бәхет кенә китерсен дигән теләктә Хәния апа сезнең белән саубуллашабыз һәм бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Бик зур рәхмәт. Дөньялар тыныч булып, ятим балалар булмаса иде, балаларыбыз игелекле булып үссәләр иде. Үзегезгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Шуның белән зур хәйрия марафоныбыз тәмам. Әлеге марафонда катнашкан һәр кешегә НАС хәйрия фондыннан һәм ТМТV телеканалыннан шиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Шуны да искәртеп үтәсем килә. НАС фондының реквизитлары һәм 34-34 кыска номеры бүген генә түгел, ә алдагы көннәрдә дә эшләячәк әле. Шуңа күрә теләгән һәр кеше киләчәктә дә балаларга булдыра алганча ярдәм итә алыр. Балаларыгыз сезгә бәхет кенә китерсен дигән теләктә, мин Лилия Кадырова сезнең белән саубуллашам. Бер-берегезне саклагыз.